һәм күп кенә районыбызның яшь укытучыларына арендага өйләр бирелде һәм без аларны алуыбызга бик шатбыз. Безнең гаиләбез Саба районы Рябиновая урамында яши башлаячак булган көннән. Йортлар бик уңайлы, яшәр өчен барлык шартлар да тудырылган. Йортларда җылы, якты, бик матур. Шуңа күрә инде без форсаттан файдаланып, җитәкчеләребезгә, шулай яшьләргә мөмкинлекләр тудырган өчен рәхмәтләребезне җиткерәбез. Безгә терәк булганнары өчен без аларга зур хөрмәтебезне белдертәбез.